Жазғадан Туған тілдер һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Казанда узачак проектларга багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Люция Закирова, Казан башкарма комитетының аналитик бүлек җитәкчесе, Гүзәл Сагыйтова, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Ландыш Әбүдарова, журналист, Казан утлар журналының җаваплы сәркатибе һәм Рашат Якупов, татар теле укытучысы, Сәләм Яңа буын татар теле дәреслеге авторы, татар телен өйрәнү һәм үстерү буенча проектлар авторы. Гүзәл, иң беренче булып сүз сезгә. Инде 3 проектка старт берилгән, гомумән сез проектлар бик күп булачак дигән идегез, алар турында кыскача гына. Хайырлы көн, исәмсез, добрый день. Проектлар чыннан да күп булачак, ләкин инде апрель айында без аны Тукай айы буларак башладык күбрәк татар проектлары белән, ләкин Саумы Казан татар телендә дә, рус телендә дә монда әсәрләр бирергә мөмкин. Шулай инде үз телем проекты Рөстәм Рамазанов депутат инициативасы белән, аның идеясы белән эшләнгән һәм инде аның финанславы белән эшләнгән проект турында да сөйләрбез. Һәм инде Саумы Казаннан тыш без инде күптән мин депутат буларак та әйтеп килгән педагоглар белән эшләү татар телендә. Һәм инде әлегә вакытта менә ул бүтән Рашат Якупов җитәкли дип әйтергә була кураторлыгында безнең айрым проектлар. Анда без түгәрәк өстәл җыйганда, әлбәттә, менә бу җәмәгатьчелекнең карадык инде нәрсәләр теләгәнен, шул ук Рашатлар да бар иде анда, татар җәмәгатьчелеге, аннан соң айрым милли җәмәгатьчелек белән дә очраштык, башка халыклар әһелләре белән. Ягъни менә барсы да күп идеялар аларның белән сөйләшүеннән, әңгәмәләрдән туган әйберләр, ләкин инде кайбер шәхси проектлар да бар. Һәрбер ай ниндидер зур айрым чара белән билгеләнәчәк. Димәк, алда бәлки бүген барсы турында да сөйләшергә кирәкмидер. Бүген, мәсәлән, апрель айы турында сөйләшик. Шәхси проектлар дидегез, мәсәлән, кемнәрне калыр? Алайда. Шәхси проектлар, ул үземнең идеялар. Безнең ничек булды? Депутат булып ярты елдан азрак булганмындыр, ләкин ул вакытта башта инде кирип китәсең эшкә, комиссияларга кирип китәсең, ул бит инде милли мәдәният, мәгариф, милли мәсьәләләр буенча комиссияны җитәкләгән вакытта, әлбәттә, башта гомум бүтән сорауларны аласың. Хәзер менә эштә дә шулай. Аннан инде хәзер безнең менә башланды ноябрьдә, декабрьдә туган еллар телләр елы игълан ителгәч, без инде менә шушы проектлар турында уйладык. Ниндидер үземнең күптәнге идеялар, калиптә тормышка ашырга теләгән идеялар, театрда да ничектер күбрәк зуррак дәрәҗәгә чыгарасы килде һәм алар булачак август айында. Шуларның берсе, мәсәлән, стихи на балконе дип атала. Бу инде без аны Площадь Свободы да, Ирек майданында күрәбез, балконнарда, төрле телләрдә шигырьләр яңгырый. Монда барсы да татарча аңлыймы? Телле пресс-конференция, шуңа күрә. Мы много говорим на татарском, может, на русском надо? Все ли понимают? Да. Давайте будем дублировать, в том числе и на русском. Люция, подскажите, пожалуйста, давайте тогда вы как раз на русском нам и расскажите, какие еще проекты будут и что интересного нас ждет. Один из проектов – это у нас конкурс «Устелем». Этот конкурс он проводится для школьников и студентов до 35 лет. И молодежь, да. То есть этот проект у нас поддерживает депутат Рустам Рамазанов, который выделяет 1 миллион рублей для лучших проектов для изучения татарского языка. Сбор заявок у нас стартовал с 5 апреля. Отбор заявок у нас будет с 1 мая по 17 мая. И реализация проектов у нас будут до 31 декабря этого года. Лучшие, ну вот как я сказала, лучшие проекты будут отобраны жюри
и получат до 1 миллиона рублей. Ждем от всех интересные идеи. То есть это выходит такой грантовый конкурс, Да. где призовой фонд максимум это 1 миллион рублей. Да, Который до разделит 1 несколько. миллиона. То есть выделяется 1 миллион, может один человек подать, например, на 30 тысяч, один на 200. Это зависит от проектов. Спасибо. Ландыш. Мы очень, конечно же, благодарны Рустаму Рамазанову, потому что, например, для проектов у нас выделялась определенная сумма. И мы даже думать не думали, что у нас вот этот проект появится, а этот же получается миллион. А это дети, студенты, у них столько идей. Мы же сейчас по-другому все равно мыслим. У нас уже картина мира сформирована, а они чувствуют вот этот пульс времени, и я надеюсь, что будут интересные проекты. Например, я даже не знаю ТикТок, ну, то есть я знаю, что там, я программу смотрю, но что для них интересно, мы это не понимаем. А может, как раз через них нам удастся найти общий язык, потому что мы говорим «мом», мы говорим такие глубинные какие-то проблемы, о них говорим, а на самом деле думать надо о детях, о подростках. И я до этого говорила, почему мы сейчас акцент сделали на татарские проекты. Апрель, как вы знаете, месяц Тукая, это месяц поэзии татарской, поэтому сейчас пока так, а потом дальше больше. Но, несмотря на это, Саума Казан, «Здравствуй, Казань» — это конкурс на 2 языках. Если мы все знаем, что журналисты, они, как говорят, закомплексованные писатели на самом деле. То есть у всех у вас есть семена, да, для этого, может, до этого стеснялись. Пожалуйста, у каждого своя Казань. Например, для меня этот конкурс, сейчас расскажет Ландыш, он особенно дорог. Например, у меня своя Казань. Она не похожа на Казань, Ландыш, не похожа на вашу Казань, потому что я мечтала о Казани. Казань у меня — это моя реализованная мечта. Вот когда я начинаю говорить о Казани, у меня сразу слезы на глазах. По 3 темам у меня, когда я говорю о родителях, когда говорю о дочери, о своей семье, и Казань. Потому что я мечтала, когда я жила в Уфе, в Башкортостане, я мечтала долго об этом, о переезде, думала, сомневалась очень сильно. Но это такое счастье жить здесь. И я сейчас работаю около Кремля, выхожу каждый день на балкон и понимаю, что это счастье. Ландыш, кыскача гана Саума Казан бәйгесе турында, оның үзенчәлеге ниде һәм бәлки критерийлары хакында. Хәерле көн. Саума Казан проекты барлыкка килгәнче, аның үсеш барлыкка килү этаплары да шактый озын булды. На русском, да, говорить? Татарчада, русчада мөмкин. Ага. Бу конкурс, мәсәлән, фәндә Казан икесен дә сөйләрмен. Казан тексты дигән төшенчә бар. Есть такой, в науке есть такое понятие казанский текст. И в русском литературоведении вот это понятие, оно достаточно широко изучено. А в татарском литературоведении мы особо как-то не можем говорить, развернуто так объяснить, что такое казанский текст. Безнең Казан турында Мөхәммәд Яр беренче тапкыр әйткән. Бу шәһәрнең эче толык шагыйрь дип. Икенче тапкырында инде безнең Тукай 1907 елның октябрендә Казанга килгәндә Җаяктан, Уральскидан. Ул и Казан, моңлы Казан, нурлы Казан ди, һәм бу мондадыр безнең ата-бабаларның оҗмах туры дип әйтеп килә. Ягъни ул провозглашает Тукай после Мухаммедияра первым провозглашает нашу Казань как столицу духовную и культурно-духовную татарского народа.
ландыш мөмкин. Ага. Һәм менә шушы максатлардан инде без үзебезнең заманның да Казанның образын тудырасыбыз килде. Әлбәттә, менә кемнәр тудыра? Без үзебез тудырабыз. Чөнки без менә дөньядагы теләсә кайсы башкаланы алыйк, теләсә кайсы мегаполисны алыйк, теләсә кайсы шәһәрне, зур шәһәрне алыйк. Без алар турында Париж булсынмы, Лондон, Токио һәм башка бик күп, Нью-Йорк дип әйтегәйме? Менә алар турында без сәнгать әсәрләре аша беренче чиратта беләбез. Шушы сәнгать, мәсәлән, мин бер анекдот хәтта искә төшеп китте. Бер әби әйткән ди бит, Санта-Барбарага эләксәм, әйбәт булыр иде, мин анда барысын да беләм дип. Менә бездә дә менә Парижга барсак, без анда адашмабыз кебек тоела. Һәм менә минем Казан турында да менә шушындый образ тудыру турында хыял яши иде. Һәм ниһаять менә уртак проектлар нәтиҗәсендә Казан шәһәр мэриясе белән менә шундый проект тудырырга форсат чыкты. Бу конкурста безнең катнаша ала 18 яшьтән өлкәнрәкләр, 18 яшьтән 35 яшькә хәтле бер номинация була инде, ул бер категория. Икенчесе 35 яшьтән инде өлкәннәр. Алар белән дә, алар өчен дә аерым бер категория булдырылды. Һәм безнең бүләкләү фонды шактый зур. Беренче урынга 80 мең, икенче урынга 50 мең, өченче урынга 30 мең сум. Менә шу ике категориядә дә һәр җиңүчеләргә шулай тапшырыла. Шулай ук безнең конкурстан соң иң яхшы матур хикәяләрне җыеп, бу бит инде хикәя номинациясендә гына уздырыла. Иң матур хикәяләрне җыеп китап чыгару күздә тотыла. Без инде бу китапны мин барыбыз бергә чыгарырбыз дип өметләнәм, Алла бирсә. И конкурсы могут участвовать. Конкурс вообще проводится в двух возрастных категориях. Могут участвовать от 18 до 35 лет и от 35 и далее. В конкурсе могут участвовать произведения на татарском и на русском языках. А те, кто пишет на иных языках, которые проживают на языках народов, которые проживают на территории Республики Татарстан, они могут отправить на нашу электронную почту, специально созданную для этого конкурса, называется Казан конкурс 2021 @mail.ru, с подстрочником. И призовой фонд. Первое место у нас 80 тысяч, второе место 50 тысяч, третье место 30 тысяч. И по итогам конкурса у нас предполагается издать очень красивую, миниатюрную такую книгу о Казани. Да, есть ошибочная мысль, что это только для жителей Казани. На самом деле нет. То есть могут и жители, например, Актаныша участвовать, и в то же время из Германии могут участвовать, и из Америки, да. Спасибо. Рашат, әлеге проектларның кураторы буларак, гомумән, моңа хәтле дә бит татар телле проектлар күп иде һәм бар иде. Районга барлыкка китерелгән проектларның үзенчәлеге нәрсәдә дип саныйсыз? Боразада хәерле көннәр, исәнмесез? Мин гомумән сүзне шуннан башлар идем. Мин Татар яшьләре форумы вәкиле һәм 2013 елда без Казан мэриясенә Тяжело татарский премиясын биргән идек. Татар телен санламау, татар телен җитәрлек дәрәҗәдә хөрмәт мибәүше кызганычы каршы һәм беләсезме, безнең өчен бу шулкадәр зур шатлык Казан мэриясенең хәзерге вакытта менә татар теленә, татар проектларына йөзе белән борылуы. Безнең өчен бу чыннан да әйткәндә бик зур куаныч һәм әлбәттә бу юнәлештә Гүзәл Рамзилнең дә уңышлары бик зур һәм бик рәхмәтле без өчен баралта Казан мэриясенә ниһаять менә мондый проектларын тормышка ашырырга мөмкинлек бирү турында. Конкрет проектларга килгәндә беренче чиратта менә хәзер инде башланган зур юнәлешләрнең берсе ул татар теле курслары. Бу курслар хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләргә
үткәрелә, ягъни кафе, рестораннар, кунакханәләр, кибетләрдә эшләүче хезмәткәрләрнең татар телен өйрәнү мөмкинлеге. Әлбәттә, моның мәгънәсен аңлап китү кирәкмидер, барыгыз да аңлыйсыз, барыгыз да бик яхшы беләсез. Татарстанда ике дәүләт теле бар, татар теле һәм рус телләре. Һәм шулай иттереп, без хезмәт күрсәтү өлкәсендә ике дәүләт теле дә кулланылырга тиеш һәм кулланыла ала дип әйтәбез. Һәм дә инде әйтик, мин үзем менә кулланучы буларак, сатып алучы буларак, мин үзем кафега киләм икән, мин официантның минем белән татарча сөйләшүен теләр идем. Бу миңа рәхәт әлбәттә. Минем русча белмәүдән түгел, чөнки ул минем туган телем һәм ул безнең республикада дәүләт теле. Һәм без менә бу юнәлештә эшләргә теләгән, үзләре теләк белдергән кафе, рестораннарның хезмәткәрләрен үзебезгә чакырдык һәм аларга менә шундый татар теле курсларын үткәрәбез. Ягъни алар үзләре ипи-тызлык дип әйтәбез инде без, ягъни татар телендә иң минималь, иң кирәкле күләмдә аралаша алырга тиеш дигән принциптан чыгабыз. Курста 10 дәрес каралган, аны безнең бик тәҗрибәле һәм бик креатив укытучыбыз үткәрә. Ул Иннополиста татар телен укыта Альберт Самигуллин. Без аның белән бергәләп менә шул курсның программасын төзедек. Курслар алар татар телен чит тел буларак укыту методикасына нигезләнә, ягъни монда коммуникатив методика күз алдына тотыла. Ягъни беренче чиратта ниндидер без грамматик төшенчәләрне генә түгел, беренче чиратта без аралашырга өйрәтәбез. Иң гади, иң кирәкле сүзләрне. Әйтик, сатучы килә икән кибетчегә, исәнмесез дип эндәшә икән, кибетче аңа шулай ук исәнмесез, хәерле көн дип җавап бирә, мәсәлән. Кеше беренсе сатып ала икән, аңа рәхмәт дип әйтергә өйрәтәбез. Шулай ук специфик терминнарын да керттек без, әлбәттә ки, мәсәлән, кунакханәдә хезмәт күрсәтү, туристик лексика һәм башка төрле менә шундый, ягъни аларның эшчәнлегендә кирәк булган бөтен кирәкле әйберләрне без программага, курска керттек. Хәзерге вакытта бу курска 70ләп кеше язылган, курслар әле дәвам итә. Анысын сөйләр менә әлбәттә. Хәзерге вакытта менә шул курсларга әле язылып була, ягъни анда процесста кирип була. Әгәр дәгән кызыксыну, ихтыяҗ алга таба да булса, Казан мэриясе ярдәме белән киләчәктә мондай курсларны оештырырбыз дип өметләнәбез, чөнки шуннан да кызыксыну булды, ягъни кафе, рестораннардан, кунакханәләрдән шундый бер үтенеч, шундый бер теләк булды, әйдәгез без моны нитик инде дип. Кратко скажу на русском языке. Один из главных проектов, который мы уже сейчас запустили, который сейчас идет, это курсы татарского языка для представителей сферы услуг. То есть это в 3 направлениях у нас идут эти курсы. Это курсы для сотрудников кафе, ресторанов, общепита, это розничная торговля, магазины, и для сотрудников гостиниц. Очень в интересном формате мы это проводим, то есть мы расписали специальную программу самого необходимого минимума, который нужен этим людям для того, чтобы общаться с клиентами на татарском языке. То есть я как потребитель, я как клиент всегда очень рад, когда я прихожу в кафе, и официант, например, меня может обслужить на татарском языке. Или когда я поздороваюсь с кассиром в магазине на татарском, и она мне также ответит на татарском. И вот как раз-таки для тех представителей сферы обслуживания мы предложили такую возможность. То есть они направляют своих сотрудников, и мы их обучаем татарскому языку. Курс состоит из 10 занятий уроков. Занятия построены на коммуникативной методике преподавания иностранных языков, то есть они максимально интересны, они направлены на то, чтобы вовлечь людей, потому что главный принцип этой методики заключается в том, что ты сначала завлеки, то есть ты сначала сделай это интересным, и только затем уже ты преподавай. То есть как раз-таки суть в том, что мы делаем вот этот весь процесс интересным, мы показываем, что да, татарский он на самом деле очень простой язык, он очень красивый, он очень интересный язык. И таким образом мы как раз-таки завлекаем людей. И интерес на данный курс достаточно большой. Надеемся, что дальше, если необходимость и желание будет в дальнейшем, и мэрия Казани поддержит нас в этом, то в дальнейшем будем продолжать такой опыт. Спасибо. Исполком Казани. Я имела в виду, еще в июне Рашад является автором программ вот этих курсов, разработал 3 курса специально для мэрии Казани. Еще будут специальные программы для муниципальных служащих. Ягъни без инде әйтәбез бит, Казан хезмәткәрләре, менә муниципаль хезмәткәрләр бик аз белә дип. Дөресен генә әйткәндә, мин үзем дә гаҗәпләндем. Бик күпләр беләләр анда, бик күпләр татарча беләләр. Ничектер актив кулланылмый гына тел. Менә инде белмәгәннәр бар. Мы хотим сделать начальный курс и продолженный татарский уже кто уже немного знает. Шундый хәлләр.
Менә шул курслар турында тагын бер тапкыр итеп, хезмәткәрләр өчен, ягъни хезмәт күрсәтү өлкәсендә курслар, алар башлангыч дәрәҗәдә, ягъни татар телен 0дан укыту. Менә мэрия хезмәткәрләре өчен, исполком хезмәткәрләре өчен безнең булачак 2 дәрәҗәдә, ягъни без татар телен бөтенләй белмәгән, татар сөйләшә алмаган кешеләргә 0дан А1 дәрәҗәсе дип без аны Европа сертификациясе нигезендә өйрәтә башлыйбыз. Һәм инде шул ук вакытта татарча инде белгән, татарча күпмедер сөйләшкән, ләкин шул ук вакытта аны шомартырга, камилләштерергә теләгән кешеләргә әлбәттә без шулай ук шундый мөмкинлек бирәбез. Рәхмәт, сораулар. Рашат, соравым сезгә, бу мэрияны татар теле өйрәтәбез дип әйттегез, әймән дә чынлап та татар теле белән бик фаҗига инде. Без журналистлар өчен. Чулпан әйтәм бит, фаҗига түгел, дөресен Юк, әйткәндә, бик күпләр белә, әле миңа үземә ачыш, бик күпләр татарча белә. Бары Ләкин тик бер вакытта да алар татарча бирмиләр безгә, сөйләмиләр. Ләкин бу курслар гына без әлбәттә инде теге идеал, ничек кенә идеал хыяллар белән яшәмәсәк тә, әлбәттә бу курслар узып кына да интервьюлар биреп булыр дип уйламыйбыз, ләкин нинди дә булса кызыксыну барлыкка килсә, без шат булачакбыз. Менә бу мэрия эшчеләре өчен бу ихтыяри мәҗбүри, ниндидер бер мотивация булачак малар өчен. Бу бит инде артык бер груз. Бу хәзерге бик авыр дөньяда һәм эш күп заманда. Беләсезме, менә Рашат әйтте бит, мэрияның шушы татар теленә борылуы, бу әлбәттә инде Илсур Раисовичның теләге, һәм аның күптән уйлап йөргән уйлары, ләкин инде менә барыбер нәрсәгәдер бит тәргиш кирәк. Менә бу 2021 ел туган телләр елы дип игълан ителгәч, әлбәттә ул бик күп проектлар белән әле тагын менә шимбә көнне сөйләштек, тагын берничә проект бар. Менә хәзер монсын эшлик микән, Илсур Раисович дип барган идем, икесен дә эшләгез диде. Ягъни әгәр дә финанслау булмаса, без бер нәрсә дә эшли алмас идек. Монда инде шундый мөмкинлекләр бирелгәч, әлбәттә безгә шул гына кирәк бит. Истәп әйтим, менә сезнең сорауга җавап буларак, беләсезме, мәсәлән, туган телләр елы бу очракта миңа укытучыга буларак бик шундый уңай һәм продуктив вакыт булып чыкты. Чөнки миңа үземә менә соңгы 1-2 айдадыр инде унлап Казан исполкомыннан һәм гомумән Татарстан тел дәрәҗәдәге түрәләр мөрәҗәгать итте. Һәм мин татарча өйрәнергә телим, миңа репетитор кирәк, я үзегез укытасызмы, я беркемне киңәш итәсезме дип мөрәҗәгать итәләр. Ягъни бу бик шатлыклы, чөнки димәк ихтыяҗны күрәләр, ихтыяҗны сизәләр һәм бу гомумән бер шундый трендка әйләнә икән, бу әлбәттә бик шәп. Чөнки безнең менә республика җитәкчелеге, Казан җитәкчелеге әгәрдән мондый тренд күрсәтә икән, әйтәләр бит, барысы да баштан бара. Шулай бит, әгәр дә җитәкчелек, иң югары җитәкчелек мондый уңай мисал күрсәтә икән, ул хәзер бар, без аны күрәбез, Аллаһка шөкер. Димәк, әкренләп бөтен дәрәҗәдәге түрәләрдә дә бу сизелер дип өметләнәбез. Ягъни чыннан да шундый ихтыяҗ, кызыксыну күпмедер күләмдә бар. Әлбәттә, бу теге туган телләр елы белән генә шикләнмичә, киләчәккә дә дәвам итсә, иң төп теләк шул инде. Ягъни бу теге сүнеп калып, киләчәктә дә дәвамлы булсын дигән теләк безнең. Бездә шул өметтә яшибез, чөнки 1 ел белән генә бу эшләр тамамланса, ул теге бары тик ничектер эш күрсәтү өчен генә килеп чыга, без менә ул теге эш күрсәтү өчен генә эшли торган кешеләр түгел бербез дә. Шуңа күрә инде без бик өметләнәбез, бу эшләр дәвам итәчәк һәм инде бу проектлар быел шулай башланган проектлар киләчәктә дә дәвам итәчәк дип һәм әйтергә, менә кичә деловой понедельник дибез инде без аны рәсми дүшәмбедә Илсур Раисович шул турыда әйтте дә, универсиада вакытында, менә ул вакытта да инглиз телен шул ук гостиницада, шул ук кафеларда эшләүчеләр бик аз беләләр иде. Ләкин универсиада булгач, һәрбер кеше менә җитәкчеләре әйтә, үзләре дә теге әзерләнә башлыйлар, ничектер үзләренә дә кызык бит инде инглиз телен практикада куллану. Менә бу курслар башланды, ничектер шушылды җәелеп китте бу эшләр башланды һәм инде бүген без ниндидер гади генә бер кафега, ресторанга керсәк тә, анда инде инглиз теле белән мөрәҗәгать итсәк, безгә җавап бирәләр һәм бу гадәти күренешкә әйләнә башлады диде. Менә киләчәктә аның да безнең дә шундый өметебез, киләчәктә инде татар теле дә шундый дәрәҗәдә булсын иде һәм бәлки кафе, ресторан, гостиницаларда ниндидер менә знак качества диләр бит, аны инде без шулай ук бу эшне алып барачакбыз. Бәлки ниндидер шундый мөһер сугылырга тиештер бу биналарга.
Халилул Шамиль, Татар-Информ. Ришат, скажите, эти курсы, они платные? И какая стоимость, какие расценки вот на эти курсы? Нет, конечно, это курсы, организованные исполкомом города Казани. Они совершенно бесплатные. Они проходят в режиме онлайн. Это была просьба у всех сотрудников, как раз таки, которые участвуют в этих курсах, потому что так им удобней. Соответственно, это все проходит. Хотя мы были против, потому что преподаватель, даже Рашад говорил, и я сама, как педагог татарского языка, я в консерватории преподавала, я знаю, как это важно вот находиться вот рядом. Это же посыл, это все энергетика педагога. И мы с Рашатом вот вначале были против. Но так как сказали гостиничный бизнес, что ресторанный бизнес, у нас нет времени, у нас не будет возможности, пока доедешь, пока потом приехать обратно, а на работе тоже надо быть. Поэтому решили вот в онлайн формате проводить. Güzel, siz mэрияда әле яңа кеше әйме, менә документлар белән ничек кирәк, халыктан кабул итеп, менә бу эшлекле ихтыяҗ тудыру, халыктан менә туган телләр елы буларак татарча кабул итеп, ниндидер гаризаларны, документларны да татарча җавап биреп, бу эш ничек кирәк бар икән. Ул күпмедер күләмдә барадыр инде, бәлки аны быел тагын да көчәйтүбрәк җибәрергәдер. Нигәдер менә гаризаларны, документларны барып рус телендә язарга мәҗбүр булабыз, татарча барып җитми шикелле тоела, хәтта министрлыкларга ел сайын татарча язып була, җавап алып була диләр. Бу чынлыкта шулаймы? Җавапны алып буламы, сын төгәл әйтәләм. Менә көненә мин 260-300 хатлар алабыз без. Булар барысы да рус телендә диярлек, ләкин була махсус татар телендә язылган. Һәм аларны беренчедән тәрҗемә итәләр, аннан соң татарча җавап бирәбез, аннан соң инде шушы җавапны да тикшерергә тиешләр бит инде бит татар телендә җибәрәбез. Татарча хат килә икән, әлбәттә татарча җавап та булачак. Монда бернинди проблема юк. Ләкин алар аз. Менә кешеләр аз яза. Татарча менә 2 ай эшлим диярлек, 2 көн була, 2 көннән. 1 ай була, 2 көн, 2 ай була, 2 көннән буталдым, гафу итегез. Менә ул вакыт ичендә 10 хат булды микән, юк микән? Юктыр. Туган телләр елы буларак көчәйтүбрәк җибәрергәдер, халыкка әйтергәдер. Халык белеп бетерми бит бу хакта. Куркып тормагыз, татарча да хатлар языгыз. Һәм инде рәсми хатларны татарча карыйбыз. Монда инде әйтәм бит мин генә түгел, башка замнарда Азат Робертович та, Радик Равилович та, барысы да алар, Искәндәр Анварович та, барысы да татарча беләләр. Шуңа күрә монда белмәгәннәр өчен тәрҗемә итәләр, бернинди проблема юк. Рахмет. Многие коллеги смотрят нас в режиме онлайн. И вот пришел вопрос от журнала «Казань». В Татарстане проживает много народностей. Какие планируются мероприятия не только в сфере русского и татарского языка? Да, конечно, естественно, мы об этом сказали, что мы сейчас акцент делаем на татарские проекты, потому что месяц апрель – это как месяц Тукая, месяц татарской поэзии, можно сказать. 26-го у нас появятся еще вирусные видеоролики, это в метро. Это в гостиницах мы хотим и в цифровых вот панелях. Это тоже на татарском, это для начинающих, если человек стоит в пробках или на метро ждет. Я поняла вопрос, я просто сейчас говорю об этом проекте. То есть это вот вирусный ролик будет, это как бы на все. Все на этом. А уже в мае у нас будет поезд такой... Оформление в метро поездов. Да. Мы знаем, что метро – это самый посещаемый и популярный вид транспорта, и поэтому мы хотели год родных языков, чтобы оформить один вагон на татарском, второй вагон на русском, третий вагон, то есть разные марийцы и чуваши. Конечно, каждый народ важен, каждый язык важен, и мы, например, другими языками малых народов даже получается в одном ситуации, да, в одной ситуации. То есть у нас те же проблемы, у нас те же
вопросы. Поэтому, конечно, мы поддерживать будем. И у нас очень много проектов. Это и многонациональный фестиваль, скорее всего, пока нет названия, это будет фестиваль Поволжья, то есть это метро, это еще фотовыставка лицами разных народов, что для них значит жить в Казани. Мы еще хотим, все неохота, конечно, сразу говорить. Мы же театральные люди, конечно, как же без театра, как же без спектакля? Хотим уличный спектакль. Мы хотели это сделать с русским тюзом вместе, совместно. Это вначале у нас идея была Шварца сделать, но так как русский тюз уже, оказывается, по Шварцу лабораторию делает, в ноябре мы отказались от этой идеи, но взяли идею русского тюза. Это Родион Букаев нам подарил, получается, идею эту. Хотим совместить, как-то соединить сказки народов Поволжья, и, мне кажется, будет прекрасный спектакль. И пригласили уже для нас, для Казани, известного режиссера Сайжин Жамбалову из Бурятии. Она у нас в театре Кори выставила сказки Хикмета. И если кто ходил, кто знает, кто интересуется, сказки Хикмета у нас номинант на Арлекин. А Арлекин считается это фестивалем на уровне золотой маски для детских театров. И очень многие фестивали и критики хорошие отзывы. То есть это какая-то... Через этот спектакль мы нашли какую-то золотую середину. Вот этот спектакль и для зрителей, и для критиков. Бывает же вот так. И я надеюсь, мы очень надеемся, что следующий проект «Уличный спектакль» это не только для детей, для семейного просмотра тоже завоюет сердца казанцев и туристов. Спасибо. Еще вопросы? Belki өзіңіздің істейсілер бардыр. Проектлар шынында бик көп. Айдағыз мында метро. Еще насчет фестиваля тоже скажу. Мы как раз сегодня собираемся в 5 часов, у нас совещание. Это будет арт-фестиваль. Когда я была депутатом, мы собирали представителей разных национальностей. То есть мы несколько раз собирались с представителями татарской общественности, с педагогами, директорами татарских школ. Кстати, у нас начинается проект мониторинга, но мы об этом не хотим говорить. Это такой глубинный анализ. И это делается не для пиара. Может, даже мы не будем озвучивать цифры какие, потому что мы хотим просто узнать, совпадают ли реальные цифры с официальными. Но, скорее всего, может быть, если цифры не очень радушными будут, скорее всего, эта информация как бы для нас останется. Но мы будем уже продвигать какие-то, делать шаги именно в развитии, для развития татарского языка уже в школах и в учреждениях дошкольных. А вот насчет фестиваля пока думаем. Может, это... У меня, конечно, идея была 7 дней, в неделю 7 дней. Понедельник посвятить, например, одному народу, второй день другому. То есть хотелось, чтобы вот такой калейдоскоп был, как говорят, мозаика культур. Но меня переубедили, сказали, что в понедельник, вторник, среда это, во-первых, и туристов не будет, и казанцы все на работе даже летом. Поэтому, скорее всего, это будет 3 дня, 3-дневный фестиваль. И вот когда во время круглого стола как раз говорили представители других народов, что они очень хотели бы в Казани увидеть свои театры, своих художников. Зачастую им не хватает возможности приехать или там, а мы такую возможность дадим. Поэтому, я думаю, тоже фестиваль будет интересен. И, конечно, планируем делать в июле. Надеемся, что будет народ. И
вот эти те национальности, о которых мы говорим, потому что вчера как раз встречались с представителями Дома дружбы, они говорят, они все уезжают, марийцы, Мариэл, чуваши, то есть все уезжают к себе во время отпуска. Ну, посмотрим. Мында метро турында сүз киткәч бер шул проектны да күбрәк аңлатыйм, сөйлим. Бу гомумән шулай күптән яши торган бер проектларның берсе иде. Беләсездер, чит илләрдә, Мәскәүдә дә безнең илдә еш кына шундый бер тематик поезд дигән төшенчә бар. Ягъни идея нәрсәдә? Мәсәлән, сез метрода барасыз. Метрода гадәттә кеше ничә 20-25 минут бара, ярты сәгать бара. Һәм инде барганда нәрсәдер теге күзе бары бер төшә инде каршыда булган интер рекламаларга, каршыда булган интер язуларга, шулай бит. Нигә безгә менә бу эчтәлекне, бу мөмкин булган теге урынны кулланмаска безнең яхшы максатларда. Хәзер менә туган телләр елы икән, нигә безгә Казан халкына һәм Казан кунакларына татар теле турында, урыс теле турында, Татарстан яшәүче башка халыкларның телләре, чуваш теле, марий теле, удмурт телләре турында кызыклы форматка сөйләмәскә, күрсәтмәскә икән дигән идея булды бу. Һәм дә инде шулай Казан башкарма комитеты бу идеяны бик хуплап, менә хәзерге вакытта без шул проектны әзерлибез. Ягъни бу булачак туган телләр елына багышланган шундый бер тематик поезд. Ул тышкы һәм эчке яктан тулысынча бизәләнәчәк. Анда, мисал өчен, мин татар теле укытучысы буларак инде мин татар теле турында сөйләрмен, ачуланасыз. Анда безнең күбрәк, мәсәлән, татар теле вагоннарында татар теле турында кызыклы форматта мәгълүмат тәкъдим ителәчәк. Ягъни без менә барыбер теге татар телле кешеләр үзебезчә бер атмосферада яшибез. Безгә барысы да билгеле кебек. Без бөтен әйберне беләбез кебек. Шулай бит инде менә анда Тукай бейек, менә татар телендә шундый бар. Ну, дөрфагын әйткәндә бер тусовка инде без, әйме. Ләкин чынбарлыкта Казанда татар теле турында аңламаган һәм чыннан да белмәгән шул кадәр күп кеше бар. Һәм аларга менә чыннан да татар теле кызыкмы соң ул? Менә нәрсә бар татар телендә кызык иттереп? Менә шундый сораулары бар, шулай бит. Һәм без шуңа күрә тел материалында, әдәбият материалында, гомумән татар мәдәниятенә багышланган бик тә кызыклы әйберләрне менә туплап, шул вагоннарда нәкъ менә тәкъдим итәчәкбез дә. Ягъни кешеләр шунда бер ноктада селфи point булып, шунда килеп әйтик шүрәле белән бер селфи ясау мөмкинлеге булачак. Шунда ук татарча иң гади, иң кызыклы нитер берничә сүзне өйрәнү мөмкинлеге булачак. Шунда ук нитер җитдирәк әйтик татар әдәбиятына караган нитер мәгълүматны да укып булачак һәм башкасы. Ягъни бу очракта безнең төп максат ул менә Казан халкын татар теле белән дә, башка телләр белән дә гомумән туган телләргә шундый бер кызыксыну уяту, аларында менә бу темага игътибарны җәлеп итү. Әйе, бу әлеге проект буенча бераз гына кыенлыклар да бар, чөнки бер дизайнерга мөрәҗәгать итәбез, үзебезгә ошамый, икенчесе баш тарта, чөнки чыннан да күләме бик зур, вагоннар да бар, анасын төрле телләр бар. Инде менә тәкъдим иттек диде Рашат. Башта Рашат, хәтерләсәң, без билбордларда эшләргә уйлаган идек, реклама панельләрендә, шушы татарский это интересно, мин чыгыш та ясаган идем. Ул бик кыйммәткә төште. Без аны санап карадык. Әгәр дә ел ахырына кадәр эшләсәк, 8 миллион. Ул бит бу кадәр акчаны күпме проектка тотарга була. Инде социаль реклама гына буларак эшләсәк, без аны анда инде ул теге берничә җирдә генә һәм социаль рекламаның бу реклама такталары алар кешегә бик күренми торган җирдәрәк. Безгә инде кирәк бит менә күзгә керергә. Шуңа күрә без уйладык та 8 миллион бик күп. Инде Казан метросы мэриягә карый. Шуңа күрә без менә шушы идеяга тукталырга булдык. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз бармы? Аңламыйча юк. Бик зур рәхмәт. Мөмкинме бер сорау, якшәмбе мәктәпләре буенча менә ул Мысы бәйрәм белән әле көндәлек тормыш та бар бит. Менә бу Казанда яшәүче төрле милләт вәкилләренең балалары өчен һәрбер марилар, утбурлар бик күп инде алар, алар өчен нидер майданнар бармы? Якшәмбе мәктәпләре бушка килеп, шунда уралашып, концертлар куеп. Шулпан, әлбәттә бар. Бөтен милләтләр өчен. Бөтен милләтләргә Дом дружбы Павлюхинада урнашкан, нәкъ менә якшәмбе мәктәбендә шунда укыйлар. Бик матур, менә без Люция белән барып кайттык. Эшкә урнашканның бер ике атна үткәннән соң икән, чөнки миңа үземә бик кызык иде, чөнки әйтәм бит, без дә шул ук шартларда, алар әле бигрәк тә без барыбер әле күпме безгә мөмкинлекләр бирелгән Казанда яшәгәч, алар бит аз күләмле халыклар. Шуңа күрә
бар мөмкинлекләре һәм инде менә исполком аларга бөтенесе бергә телләр үсешенә 5 миллион бирелә һәм инде аның кайбер менә алар мактаналар инде безгә горурланып сөйлиләр, менә килеп кергәч тә менә моны исполком акчасын алдык, монсын да менә бу китаплар да сезнең нигә киләчәктә дә без шулай эшләрбез дип, әлбәттә эшләрбез дип, чөнки без инде киләчәктә арттыруны да карарбыз. Балалар бушка йөриләр. Якшәмбе мәктәбе, менә без ата-аналар белән дә аралашып алдык. Шундый җылы атмосфера, ана китәсе килми. Татар теле дәресләре дә бар, ләкин татар теленә менә йөрүчеләр күп түгел дип әйттеләр, чөнки башка җирләрдә дә мөмкинлекләр күп, мәктәптә дә. Төрек теле бик анда, шуннан Азербайҗан, кайсы тел әле нигә? Хиндига өлкәннәр дә йөриләр. Теге өлкән менә безнең кебек кызлар анасын биюгә калалар, шул хиндины өйрәнәләр. Шундый теге бер аерым атмосфералы, бик матур шартларда эшләүче мәктәп. Әйе, аңа кадәр булмаган, аңа кадәр инде шартлар начаррак булган, ләкин хәзер менә шушы Дом дружбы, халыклар дуслыгы йортында алар бөтенесе бергә тормыш итәләр. Да әйтеп үтәсе килә, акча өчен түгел, менә күңелләрен, җаннарын бирер өчен менә укыталар, укытучылар. Хезмәт хакы күп түгел анда, ләкин шундый теләк белән укыталар, андый җылы атмосфераны беркая да күргәнем юк, бик җылы. Шуның белән тәмамлыйк. Бик зур рәхмәт сезгә, проектларыгызда уңышлар, хәерле мин көннәр. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. До свидания.